Илдәге затларның гаҗәп хәлләре, күренешләре белән танышуны дәвам итик. Кадак вакыты. Исәнмесез. Ил башлары тормышыннан атнаның төп 5 яңалыгы. Дональд Трамп бер көнне булай диде: "Көртләрне теләсә кем якласын, миңа барыбер. Хит Россия, хит Кытай, хит Наполеон Бонапарт." Неужели бер кеше дә юк анда спичрайтерлары арасында Наполеонның инде күптән үлгән икәнен әйтергә? Где у нас прокурор? В 6-й палате, где раньше Наполеон был. Путинның Кремль пулына кергән бер журналист президентның телефонын күрсәтте. Бер нинди кнопка һәм төймә фәләнсез. Бу иң шәп телефон ди журналист. Кем белән сөйләшәсең килә икән, трубканы аласың да, ул кеше инде сине тыңлый. Кызлар, ак атка утырган принцны көтәсезме? Әнә килә. Төньяк Корея башлыгы Ким Чен Ын. Бу атнаны шулай Бахбайга атланып, Пектусан тауына менде ул. Пектусин белән бутамагыз. Ким Чен Ир, Ким Чен Ирмы Чен Ир, Ким Чен Ын Чен Ир. Зеленский кулына бу атнаны бер тәтәй эләкте. Латвиядәге эшлекле очрашуы вакытында ул менә шушы чүкеш белән рәхәтләнеп бер уйнап алды. Ә Россиянең үзәк каналлары моны рәхәтләнеп күрсәтте. Ә монысы Сугуд Гарабстаны. Путин һәм Россия делегациясын каршы алганда оркестр илебез гимнын менә шушылайрак башкарды. Көндәлекләрен җыеп алып, музыка дәресеннән эшле куясы килде хәтта. Теге дөньядан бер-ике хәбәр. Табут эшеннән тук-тук-тук. Узган сайлауларда Башкортстан президенты кәнәфиенә дәгъва кылган Сания Тимасова табут эшенә ятып фотосессия уздырган. Әлбәттә, бу трэшка карата бик күп тәнкыйть ишетте ул. Әмма Саниякай күңелен төшерми. Барлык гайбәтчеләргә менә шушы фото белән җавап бирде. Узган шимбәдә Ирландиядә шушы Шаян абзыйны соңгы юлга озаттылар. Туган томашалары көлеп үлә язды. Абзый үзенең авыруын җиңә алмасын белгәч, кызына васыят әйткән. Менә сиңа аудиодиск, шуны мине күмгән вакытта яңгырат дигән. Бер заман табутны кабергә төшерәләр һәм теге Шаян абзыйның тавышы килә. Ул имеш табут эшеннән шакый һәм кычкыра: "Эй, ачыгыз табутны, чыгарыгыз мине!" Hello? Let me get the fucking bag in here. Табут, кабер һәм үлем темасын Дәүләт Советы депутаты Дмитрий Самаренкин йомгаклый. Бу атнада ул автомәктәп укучыларын моргка экскурсиягә йөртергә тәкъдим итте. Аңлашыла ки, изге ният белән юл һәлакәтләренең аяныч нәтиҗәләрен аңлатыр өчен. Әмма барыбер куркыныч тәкъдим. Вдруг бер киштәдән мондый тавыш ишетелер. Hello?